Мотор. 7431. Начали. Сценарий сойланган, кастинглар узган, рольләр бүленгән. Гөберчәк авылында без 41 ел балалары нәфис фильмының беренче кышкы кадрлары төшерелә. Кинотасма татар әдәбияты классигы язучы Мөхәммәд Мәгдиев әсәренә нигезләнә. Балаларга буланып пешереп бирәни. Тугынчы бер ашасыннар. 15 көнлек ипекарчысын унлата алсаң, 3 килода 400 грамм ун чыга. Фильм язучының туган ягында төшерелә. Гөберчәктә Мәгдиев туган, яшәгән, моннан 12 километр ераклыктагы училищега җәяү барып белем алган. Бүген инде Казан арты 40нчы елларда тыл. Повестьтә дә, фильмда да Орша педагогика училищесы студентлары язмышы чагыла. Аларның бала чагы, яшьлеге кырыс сугыш еллары белән үрелеп бара. Мөхәммәд абыйның бит әсәрдә аның бер бик матур һәм кызыклы җөмләсе бар. Ата тараканның кан әйләнешен белмәгән килеш, кая бармакчы буласыз сез дип бик тырыштым үземчә. Ничек килеп чыгар, анысын инде тамашачы хөкем итәр. Шибен иманны да юк икән үзләрендә. Рәис Әхмәт Закиров Әркәшә Пермяков ролена сайлана. Аксыл төстәге чәче юмор хисе өчен алганнардыр ди актер үзе. Бүген генә дә төшерү мәйданчыгында 26 кеше, һәрберсенең төп максаты сугыш чоры рухын тасвирлау. Миңа калса алар бу рухка кергәннәр инде хәзер. Икенче мәсьәлә бу режиссерның алар белән менә бүген иртә белән сөйләшүе, ул инде аңлатып бирде, ничегрәк булырга тиеш. Образга тулысынча керү өчен актерлар без 41 ел балалары әсәрен 2-3 тапкыр укып чыга. Әби бабаларының истәлекләре дә аерым урын алган. Алар да бит сугыш чоры балалары. Әнием исән сау, әниемнән сорашып, ничек булган. Кичкенәдән барбер әни сөйләгәннәрне тыңлап үстек бит инде, беләбез алар ничек авыр яшәгән, ачлык, чабата киеп, урманга, уфаллар басы белән утынга йөреп. Әлбәттә күзләргә дә яшь килә инде, ничек килмәсен. Әйтәм бит, бу һәрберебезгә кагылышлы сугыш. Беребезне дә беребез гаиләсендә читләтеп узмаган кызганычка каршы. Телисеңме, теләмисеңме, син ул историяларны беләсең, чөнки бабайларың, әбиләрең, әниләрең, әтиләрең дә хәтта аларны гел сөйләп торалар. Бу киноны зарыгып көтүчеләрне сугыш вакытына кайтарыр өчен бар нәрсәдә эшләнә. Махсус йорты да табылган, актерлар да тырышып уйный, хәтта шул чор киемнәре дә әзер. Әле алай гына да түгел, сугыш вакытында пешерелә торган икмәге дә бар. Бу көннәрдә кышкы күренешләр төшереләчәк. Фильм буенча эшнең урак өсте җәйгә туры килә ди оештыручылар. Картина зур экраннарга сентябрь аенда чыгачак. Что есть война? Сугыш дигәч тә югалтулар, үлем, ачлык, атасыз узган гомер күз алдына килә. Менә шул өметсез тормышта да халык матурлыкны күрә белгән, өметләнгән. Әлеге якты уйларны җиткерә алсак, максатыбызга ирешербез. Давайте сделаем все, чтобы этот фильм получился. Орша районыннан Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.